Сочи, кояш, пляж. Пляж тутыры күпме акчарлак. Эх, рәхәтләнеп ял итәм хәзер. Здравствуйте. Что, извините? Баранину? Ха, приготовьте, пожалуйста, мы татары очень любим. Трррт. Секундочку, у меня тут звонит. Ага, сейчас. Алло, кем бу? А, син икән, хатын. Мин командировкада, Казанда. Погода ничек? Ну, кар, яңгыр, салкын, ага. Кайчан кайтам? Пожалуй, бер атнасыз кайта алмам, хатын. Ага. Син давай юк-барга шалтыратма, яме, монда роуминг. Ага, үзем шалтыратырмын, давай пока. Ага. Так, все вроде. Трррт. Секундочку, звонит. Алло, кем бу? А, Амперметр Киловатович? Таныдым, таныдым, а как же? Гаилә хәлләре ничек? Теща үлде. Котлыйм. Авыр кайгыгызны уртаклашам, Амперметр Киловатович. Нинди җилләр белән? Сарык? Кем сарык? Минме? Ә, мин сезгә сарык вәгъдә иткәнмен шашлыкка. Булыр, Амперметр Киловатович. Сезнең эшләгән яхшылыкларыгыз өчен бер көтү сарык та жалко түгел. Ә сезгә сарыкның ниндие кирәк, атасымы, әллә анасымы? Кияүгә чыкмаганы? Аңладым. Без сезгә өйләнә алмый торган анасы, атасын алып килербез. Хәзер үк шәхси шоферыма шалтыратам, ул сезнең дачагызга төшереп җиткерер. Сау булыгыз, уңышлар. Секундочку, позвонить надо. Ага. Алло! Кем бу? Ә, Гаяз! Кара әле, теге район Чубайсы шалтыратты, әйме? Мин аңа, оказывается, эчкән баштан сарык вәгъдә иткәнмен икән шашлыкка. Син хәзер иномарканы ал да авылга бабайга сыптыр, име? Ул үзе күрмәгәндә сараеннан берәр сарык урла. Әйе, үзе күрмәсен, алайса мин аның белән теге сарык өчен дә расчет ясамадым. Давай, олырагын һәм мөгезлерәген, аңладыңмы? Давай, пока. Ага. Ха, вроде все. Трррт. Опять. Алло, кем бу? А, йөрәк кыйпылчыгым. Тыңлыйм, сөйгәнем. Нәрсә булды? Эч кабарды. Бер нәрсә ашаган идең мәллә? Э, авырлы? Тагынмы? Ә, тапмадың әле. Э, нигә аны эзләргә дә кирәкмени? Э, аңладым. Хәзер Гаязга шалтыратам, ул сине роддомга илтеп ата. Хәзер үк шалтыратам, ага. Секундочку, позвонить надо. Ага. Алло, Гаяз, эшне эшләдеңме? Кая ул? Соң кем, кем? Сарык кая? Пассажир урында? Син нәрсә аңгыра? Сарыкны минем урынга утырттыңмы әллә? Милиция күрсә штраф суга бит. Сукмый? Ник сукмый? Каешын эләктердең? Шляпәмне дә кигертеп куй инде алайса. Кара әле, анда минем сөйгәнем схваткалана башлаган, әйме? Хәзер кереп ал да тиз генә роддомга илтеп ат. Давай чаптыр. Ага. Ха, вроде все. Секундочку, звонит. Алло, кем бу? Бабай? Сәлам, бабай. Син кая? Авылда? Нәрсә булган? Кит аннан. Сарайдан бәтиләсе кәҗәне урлаганнар. Вот аңгыра Гаяз, ә? Сарыкны кәҗәдән аера алма инде. Мин әйтәм, бабай, үзең күреп калдыңмы соң? Юк? Ну, Аллага шөкер, алайса. Мин әйтәм, бабай, Аллага тапшырдык. Алла, Алла, Алла бирә. Давай, пока үзең эзләп йөрмә хәзер. Ага, уңышлар. Ага. Вот это да. Алло, кем бу? Ә, Амперметр Киловатович, сарык юлда. Озак тормас килеп җитәр. Ага. Сез только ни, күргәч тә шаккатмагыз, яме? Әзрәк сакаллырак булыр. Юк инде, нишләп карт булсын? Япь-яшь. Просто имиджы шундый, породасы. Һе, аңладым, Амперметр Киловатович. Сакалсыз сарык алып килерләр. Хәзер шалтыратам. Вот аңгыра, ә. Сейчас, секундочку. Алло, син аңгыра, нинди сарык урладың, ә? Сакаллы сарык. Хәзер нәрсә эшләсәң эшлә, но сакал, сарыкның сакалы юк булсын. Әйдә чаптыр. Давай, сөйгәнемне кереп алдыңмы? Аны роддомга. Смотри бутама. Давай пока. Ха. Так, вроде все. Алло, кем бу? Хатын, син кая? Машинада? Кем белән? Кәҗә белән? Хатын, мин аңламадым, син кая барасың? Роддомга? Ник? Гаяз бәбиләсе бар диде. Так. А, секундочку. Алло! Гаяз! А, хатын, Гаяз нәрсә эшли анда? Нәрсә эшли? Минем бритва белән кәҗә сакалы кыра! А, шалтыратам. Алло! Син, ясалма ясалган нәрсәкәй! Син нәрсә эшлисең, ә? Лосьон после бритья? Эчә? Син кемне роддомга алып барасың, ә? Хатынны. Ә мин сиңа кемне дидем? Сөйгәнемне дидем, аерма бармы? Так, хәзер болай итер. Иң беренче чиратта, ул машинадагы сарыкны багажникка бикләп куй. Аннары сөйгәнемне кереп ал һәм кара аны. Сөяркә белән хатын бергә очрашырга тиеш түгелләр. Смотри бутама! Давай чаптыр. Вот дела у меня тут. Алло. Карагыз әле, Амперметр Киловаттович, сөйләштек бит инде. Хәзер килеп җитә. Сарык высший сорт. Иң оста парикмахер җонын алды. Педикюр генә ясыйсы калды. Әйе, учагыгызны әзерләгез, хәзер килеп җитә. Уңышлар. Вроде все. Алло, кем бу? Бабай, син кая? Шәһәрдә? Нәрсә булган? Кәҗә иномаркага утырган! Тагын нәрсә эшләгән? Сакалын кырдырган! Эшләпә кигән! Бабай, тояк болгап калса, мине иномаркага утыртсалар, мин дә сиңа тояк болгап калыр ием. Хәзер иномаркага утырып йөрүче кәҗәләр богаздан, бабай, син берәр нәрсә бутаганыңдыр. Бар кайт, пожалуйста, ә? Бу нәрсә килеп чыга? Кәҗә һаман иномаркада. Ә, трррт! Алло, кем бу? Хатын? Тавышың начар ишетелә, син кая? Багажникта! Хатын, анда багажникта синең аста монтировка булырга тиеш, әйме? Гаяз багажникны ачу белән тарт берне башына минем исемнән. Әзерләнеп тор. Хәзер калтыратам. Ага. Чё? Дымит? У меня тут совсем горит. Алло, Син табигать хатасы. Ник минем хатынны багажникка бикләп куйдың, ә? Кем әйтте ул сарыкны багажникка бикләп куй дип? Беренчедән сарык түгел ул кәҗә. Хатын кәҗә түгел, сарык кәҗә. Сарык. Син сарык, ә ул кәҗә. Әйе, сез туганнар. Итеп куй ул туганыңны тизрәк дачага Гаяз, ә? Үтерәсең бит инде. Алла, кем бу? Әйе, матурым. Чабасызмы? Юк. Нәрсә эшлисең анда, Гаяз? Кәҗәне брат дип кочаклый. Нинди брат булсын инде ул аңа, ул бит ана кәҗә. Ах, үләм хәзер. Алло. Кем бу? Карагыз әле, кәҗә метр кило сарыкович. Сөйләштек бит инде, хәзер килеп җитәләр. Кирәк икән сарык, кирәк икән кәҗә, икесе дә машинада. Район роддомын кайда икәнен беләсез, шунда килегез. Машинаны таныйсыз, шуннан алып китерсез. Ага, уңышлар. А, да пошел ты со своей бараниной. Алла, кем бу? Гаяз, чаптыр тизрәк, минем моторым кәҗәли башлаган. А, кәҗәм балалый башлаган. Нәрсә? Машина артыннан бер карт чаба. Калышмый. Гаяз картлар турында уйлап булмый, хәзер чаптыр тизрәк роддомга. Алла, кем бу? Ник болай мыштыйсың, әйт берәр сүз. Бабай, син кая? Машина артыннан чабасың. Ник? Бамперга кая эшләп калды? Бабай роддомга хәтле генә түз, пожалуйста. Ой, үләм хәзер. Шәһәр буйлап минем машина чаба. Багажникта хатын, алгы урында кәҗә, бамперда карт, рульдә саррак. Алла, кем бу? Амперметр Киловаттович, роддом кырыенда минем машинаны таптыгызмы? Бамперда эленеп торучы карттан башка беркем дә юк. Амперметр Киловаттович, багажникны ачмагыз, яме? Алло, алло. Алло, кем бу? Хатын, чыктыңмыни? Нык суктыңмы? Әйе, асфальтта ятучы кеше Гаяз түгел. Чабаннан тизрәк ул кеше торгалаганчы. Алла, кайсысы инде бу тагын? Главврач роддомныкы таптымыни? Малаймы? Юк. Ә кем соң? Рәхмәт. Ул да таптымы? Игезәкләр! Сүзә! Гөлләр ашый! Туганнарыннанмы? Браты шунда басып тора аның, биреп җибәрегез шуңа. Кайтып китергә тизрәк. Пока бабай бәтиләмәде. Ай.